Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Шулда Татар драма театрын ату факты буенча җинаять эше качылган, яшүсмерләр хулиганлык кылуда гаепләнә. Шәһәр хакимияте законсыз сәүдә белән көрәшкә чыкты. Яршылда яшелчә һәм җиләк җимеш белән нокталар буенча рейдлар узды. Янгын вакытында нишләргә, янгын сүндергеч белән ничек файдаланырга? Студентлар куркынычсыз каникуллар темасына мастер-класста катнаштылар. Вандалар пневматика пистолеттан атып Татар драма театрының панорама пыялаларын ватканнар. Әлеге хәл 1 июньгә каршы төндә була. Театр хезмәткәрләре шунда хукук сакчыларын чакырта. Тикшерү барышында полиция хезмәткәрләре 2 егетне тоткарлый. Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Әлеге пыяланы тырышсаң таш белән дә ватып булмый, ди Татар драма театрының сәнгать җитәкчесе Әлек Кинҗәгулов. Әмма пневматик пистолеттан ул шатна бетә. Мондый күренешкә театр хезмәткәрләре иртәнге якта тап була. Иртә белән эшкә килгәндә безнең башкарма директор обходтан соң менә бу нәтиҗәне күрде дә һәм без полицияны чакырырга дигән карарга килдек. Театр бинасында видеокамералар урнаштырылган, аларның берсендә яшьләрнең ял итүе язылган. Бер заман егетләр качырга тотына, чөнки башка яктан берәү пистолеттан ата башлый. Алар менә театр территориясенә бик тә кермәгәннәр, чөнки без менә Аллага шөкер ни дә булса шикләүләр куйдык. Машина безнең камераларыннан күренми иде. Ләкин менә безнең полиция хезмәткәрләре, специалистлар бик зур рәхмәт тапканнар. Полиция хезмәткәрләренә тирә-юньдә урнаштырылган камералар ярдәмгә килә. Пистолеттан аткан егетләрнең изенә алар бик тиз чыга. Ими оказались двое местных жителей 2000 года рождения. У одного из них изъят пневматический пистолет. По данному факту Следственным отделом управления возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 167 Уголовного кодекса Российской Федерации «Умышленное уничтожение или повреждение имущества». Әлеге вакыйга буенча тикшерү эшләре Шолы прокуратурасы контроле астында. Подобные деяния наказываются принудительными работами на срок до 5 лет, либо лишением свободы на тот же срок. Расследование продолжается под контролем городской прокуратуры. Хәзер Татар драма театрына салынган зыян күләме ачыклана. Аны пистолеттан отыш оештырган егеттән түләтергә мөмкиннәр. Лилия Хабибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәһәр хакимияте законсыз сәүдәгә каршы көрәш игълан итте. Куркыныч яшелчә һәм җиләк җимешләр сатучылар белән көрәшнең иң кызган чагы. Инде 50-дән артык кеше штрафка тартылган. Сатучыларны административ беркетмәләр куркытамы? Тулырак алдагы материалда. Рейдны Әлмәт-тракты буйлап үткәрделәр. Бу ел буенда яшелчә һәм җиләк җимеш белән сәүдә итүче бер юлы берничә фура тукталган. Шуңа күрә тәртип бозучыларны табу кыенлык тудырмый. Сатучының беренчесенә полиция хезмәткәрләре административ беркетмә төзи, әмма бу сатучы ирне куркытмый, ул товарның тулы тәртиптә булуына ышана. Товар с Ирана. С Ирана? Да. Дорогой, наверное. Очень. А вот если у вас покупатель попросит документы, что вы скажете? Имеется. Дома забыли? Нет, все имеется. Документы на себя не обязан таскать, а на продукты есть. Сертификат качества, Конечно, конечно есть. Как это без этого? Тик безнең төшерү төркеменә дә инспекторларга да нинди дә булса документлар күрсәтә алмады. Мондый сатучыларның күбесендә азык-төлеккә сертификатлары юк. Температура режимы үтәлми, товарларга газлар һәм тузан утыра. Һәм әлбәттә сәүдә ноктасы үзе законсыз урнаштырылган. В данных местах, неотведенных местах нельзя торговать бахчевыми культурами, овощами, фруктами. Для этого предусмотрены штрафные санкции, значит, по статье 3.2 Кодекса административных правонарушений Республики Татарстан на штраф 100 тысяч рублей. На организаторов этой торговли, значит, 2000 рублей. Вот такие меры принимаем почти ежедневно. Мондый урыннарда товар бәлки кибеткә караганда арзанрак та булыр ди, аны барыбер сатып алырга кирәкми дип ышандыра белгечләр. Монатыш бирдә яшелчә һәм җиләк җимешнең сыйфаты бик шикле. Моңа бәйле рәвештә сатып алучылар агуланган яки авырган очракта закон белән тулысынча якланмаган. Сатучы чек бирми, шуңа күрә дәгъваларны да беркемгә дә җиткереп булмаячак. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сездә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номерын тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз.
Гадәттән тыш хәлләре министрлыгынан куркынычсызлык лекциясе. КИУ студентлары куркынычсыз каникуллар темасына мастер-класста катнаштылар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре укучыларга янгын вакытында иң беренче чиратта нишләргә кирәклеген искә төшерде. Коткаручының кирәк-яракларын күрсәттеләр һәм янгын сүндергеч белән файдаланырга өйрәттеләр. Тулырак алдагы материалда. Куркынычсызлык дәресе уку йортында хәвеф сигналы яңгыраса ни эшләргә дигән сорау белән башланды. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре студентлар белән янгын вакытында үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен тикшерделәр, шулай ук зыян күрүчене бау белән ничек дөрес итеп бәйләргә кирәклеге турында сөйләделәр. Что нужно делать по сигналу тревоги в учебном заведении? Ну, во-первых, не паниковать. Правильно, что? Спокойно услышать своего руководителя, который будет контролировать, как мы будем выходить. Следовать всем указаниям. Янгын сөндерүчеләр куркынычсызлык кагыйдәләре турында гына түгел, үз эшләре турында да сөйләде. Коткаручылар экипировкаларын, җайланмаларын күрсәтте, студентларга махсус транспортларын ачып күрсәттеләр, янгын җиңгәсе белән эшләргә һәм ут сөндергечтән файдаланырга өйрәттеләр. Было показательное выступление по работе с огнетушителем. Была имитация небольшого возгорания. Представим, что это было мусорное ведро. Кто-то из прохожих, допустим, выкинул окурок, мусор возгорается, и нужно его ликвидировать. Коткаручылар шулай ук студентларга табигатьтә үз-үзеңне тоту турында да искә төшерделәр. Чөнки җәй көне учаклар ягу нәтиҗәсендә саксызлык аркасында янгыннар саны арта. Утны караучысыз калдырмау, учакларны коры үлән янында якмау, кул астында су яки ком тоту кебек гади кагыйдәләр фаҗигадан сакларга мөмкин. Лилия Гатина, Арина Шамина, Айдар Мусин, яңалыклар. Ту тарихы тантаналар сарайында шундый исем астында күргәзмә ачылды. Монда фотограф Диләрә Эстринаның эшләре тәкъдим ителгән экспозициянең үзенчәлеге шунда, биредә сабыйларның дөньяга килү мизгелләре сурәтләнгән. Әлеге фотосурәтләрне хезмәттәшем дә карап кайтты. Люди снимают свадьбы, выпускные своих детей, юбилеи. А как же самый главный день, день появления человека на свет? Перинаталь фотога төшерү белән Диләрә Эстрина 2018 елдан бирле шөгыльләнә. Ул инде аның янәшәсендә ничә сабый туганын хәтерләми дә. Хәзер бала тудыруның күпчелек мизгелләре Диләрәдән башка узмый ди. Ә кайчандыр аңа бу минутларны сурәткә төшерү өчен әти-әниләрен үгетләргә туры килгән. Когда я первый раз заходила в родзал и предлагала мамам, давайте мы снимем ваше рождение малыша, появление на свет, ну, как бы кто-то был в шоке, да, а как же так, и врачи сначала тоже удивлялись, да, но сейчас медперсонал, он уже привык к еще одному человеку в медицинской одежде рядом, это я. В юности я сама занималась фотографированием, помню, еще проявляли пленки сами печатали, даже не думала, что это мое хобби, моя любовь к фотографированию перейдет моей дочери. Я очень рада, что все у нее так хорошо получается. Диләрә Эстринаның фото рәсемнәре яхшы килеп чыгуын яшь әниләр дә раслый. Фотограф берәүгә дә комачауламый, мөмкин кадәр тизрәк эшләргә тырыша. Аның каравы соңыннан иң дулкынландыргыч мизгелләр хәтердә генә түгел, фото сурәтләрдә дә кала. Я, наверное, каждый день пересматриваю видео, то, что она нам прислала. Окунаешься в этот процесс и понимаешь, что действительно это просто происходит чудо. Чудо рождения. А в городе Набережные Челны мы, к сожалению, имеем тенденцию к снижению рождаемости на 7-8%. Вот. И, собственно, цель проведения данного мероприятия – это своего рода популяризация семейных ценностей, популяризация материнства. Күргәзмәдә 200-гә якын рәсем, шулай ук видеороликлар тәкъдим ителгән туу тарихы проекты белән июнь ахырына кадәр тантаналар сараенда танышырга мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. — 22 июня. ДК «КамАЗ». Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева. Магазин «Поклейка обои». 1500 видов обоев различных производителей. Бумажные обои от 52 рублей, виниловые от 299 рублей, флизелиновые от 800 рублей. Машиностроительная 8, торговый центр «Ансат», код А. Глазная клиника Газизовых. Приглашаем детей и взрослых на лечение близорукости. Также проводим операции по удалению катаракты и вторичной катаракты лазером. Звоните 35 75 75.